Devam etəbiz. Milli teatrlarыбыз сәхнәләрендә ана образын күтәргән әсәрләр куелып тора. Хәзер сезгә тәкъдим итәсе артистларыбыз да гомерләрендә берничә тапкыр әни образын уйнаганнар. Алар Татарстанның халык, Россиянең атказанган артистлары Наилә Гәрәева белән Исламия Мәхмүтова. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәерле көн. Исәнмесез. Театр тамашачысы өчен мөгаен әни килде спектакле иң таныш әсәрдер. Галиәскәр Камал театры тарихында 2 тапкыр куелганда да Наилә ханымганда уйнау бәхетлеге. Ничегрәк хәтерлисез бу көннәр, Наилә ханым? Аллага шөкер, бик әйбәт хәтерлим. Шәриф Хусаинов язган әсәре буенча куелган әни килде спектаклен бездә 2 тапкыр куелды. Аны Марсель Салимҗанов куйган иде. Беренчесендә мин киленне уйнадым. Яшь килен. Әйе. Яшь киленне, икенчесендә инде ана ролендә чыгыш ясадым. Наилә ханым, менә кайсында уйнау авыррак тоелган идеме? Яшь киленне уйнау җиңелрәк идеме? Әллә инде икенче тапкырында ана образын иҗат итү катлаулырак булдымы сезнең өчен? Әлбәттә, икенче ана ролен уйнаганда катлаулырак булды. Әлбәттә, чөнки беренче уйнаганда ана ролен Алима апа Ибрагимова уйнаган иде. Менә оннан соң инде миңа ул рольне тапшыргач бик куркып калдым. Беренче бик куркып калдым. Гел Галима апаның тавышы, Галима апаның сөйләгән сүзләре барсы да колагымда, барсы да күз алдымда иде. Шуңа күрә аны җиңеп уйнау бик авыр булды. Баштарак бик каушадым. Тамашачы да бик баштарак аптыраган иде. Мин бит әле бәләкәй, теге ничек дип әйтим, мин тавышым да яшь. Шәриф Хусаинов бик борчылган иде. Кешеләр дә бик аптырадылар. Ничек инде Наилә Гәрәева ананы уйнасын, аның бит тавышы яшь, үзе бәләкәй дип. Шуннан соң инде вакытта инде әлбәттә Шәриф Хусаинов мине кабул итте, котларга өлгерде мине. Аллага шөкер. Уйнап чыктым. Менә шактый елдар уйнадык. Бик уңышлы барды спектакль. Анда күбрәк ана белән балалар арасында мөнәсәбәт. Бик катлаулы мөнәсәбәт. Шуңа күрә безгә хәзерге заманда да ул бик актуаль ул әсәр. Анда инде ананың күбрәк авырып теге дөньяга китү бара инде. Кайберәүләр балалары кабул итми аны, үзенә алырга теләмиләр. Җаваплылыкны алырга теләмиләр. Әйе, үз өстенә җаваплылыкны алырга теләмиләр. Ана хакын аңламыйлар. Шуңа күрә Аллага шөкер, бездә бит инде аналар, балалар бар, оныкларыбыз бар, Аллага шөкер, ананы уйнарга безнең хакыбыз бар иде. Әлбәттә шулайдыр. Һәм мәлум менә бу шул ук спектакль, шул ук пьеса Кәрим Тинчурин исемендәге театрда да сәхнәләштерелде, Исламия ханым. Сез инде анда ана ролен башкардыгыз. Менә сезгә ничек якын булды бу роль? Сез аны ничек иҗат иттегез? Безгә аны Марсель абый үзе алып килде. Һәм әйткән инде Шәриф абыйга, менә нидә куям, драма театрында куям. Спектакль әниемнең ак күлмәге дип инде әйттеләр инде. Исем белән. Кем уйный дип сораган Шәриф абый, Исламия Мәхмүтова. Ну алай булгач ярый, мин риза дигән. Дөрестән дә Марсель абый шул хәтле безнең артистларны тәңгәл җыйды, менә рольләр аергысыз нәкъ шушы рольгә бара торган артистларны Марсель абый бит инде, Марсель абый инде. Шуннан безнең белән эшләде. Марсель абыйның һәр әйткән сүзен губка шикелле без менә сеңдереп бардык. Мин әйтәсем килә, аңынчы без әлдәге авыл малайлары, Туфан абыйның авыл малайлары, без бит авыл малайларын уйнаган идек инде. Шуңа ничектер җиңел бирелде, мин авыр дип әйтмәсем, менә Марсель абыйның аңлатуы ничектер менә миңа җиңеллек бирде. Олы кешене уйнау. Дөрестән дә мин дә күрдем теге Галима апаларның уйнаганнарын, алар искиткеч, Наилә инде ул яшь
кыз баланы уйнайды әле. Шундай әсәр без аны бөтен дөньяда дигән сүзем татар халкы кая яши, Урта Азияда калмады, нәрсәле әйтәсем килә, Себерләр, кайларда менә безнең татар халкыбыз яши, анда уфалар, ниләр, менә бөтен җирләрдә булып, аны күрсәтеп, халык бик яратып, бик ничек әйтим инде, үрә торып кул чаба торганнар иде. Әлбәттә бу бик әйбәт әсәр һәм миңа калса әле ул сәхнәдә менәчәк, әле ул яңадан куелачак. Бәхет, менә безнең өчен бәхет булды ул. Менә андый рольләрне уйнау бит ул эләкми ул бөтен кешегә эләкми, әмма ләкин менә шушындый образлар, ана образы һәм кем куйган, кем язган, без бәхетле артистлар булдык. Безнең бик язучыларыбыз бик әйбәтләр иде. Җитмәсә Шәриф абый бик яратып, үзенең өенә чакырып, казлар пешереп, безне зурлап, хөрмәтләп, рәхмәтләрен җиткерде ул безгә Шәриф абый. Бик ярата иде. Без үзебез дә ярата идек, бик ачык кеше иде бит инде. Шуңа күрә мин яшәгән вакытта классик булып кала әйткән сүз иде аның. Ул аның соңгы спектакль иде. Аннан соң ул инде китеп барды бу дөньядан. Карап калды ул спектакльне безнең. Җимешеңне үзең сәхнәгә менеп безне котлады. Нидә Омскида уйнаганда сәхнәдә менә минем теге шишмә буйларын сагынып сөйли бит инде больниста ятканда ана шишмә буйлары кырларда теге чәчәкләр дип шундый әремисе килә үземнең чәчәктән дә авылын сагынып яши. Шушында инде бу нидә мин нигәдер кинәт ычкындым сәхнәдә шушы образны уйнаганда җыларга тотындым. Туктый алмыйм. Пәрдәне яптылар. Әнием үлгән минутка туры килде. Менә шушындый яратып һәм онытмаслык образ булды ул. Әйдәгез, хәзер инде театрның бүгенге көннәренә әйләнеп кайтасы килә. Менә хәзер Камал исемендәге театрда тагын бер шундый ук спектакль бара. Анысы инде Исәнме улым дип атала. Бит менә Наилә ханым, андагы ана да шулай ук ул үстергән ханым, сездә бер ул үстергән ханым. Менә сез уртаклыклар сизәсезме үзегезнең героиня белән? Уртаклык бик сизәм. Миңа калса ул әйтерсең лә үземнең тормышым кебек. Сезнең өчен. Махсус язылган. Абдуразаков язган, үз әнисенә багышлап язган ул әсәрне. Ул кеше сәхнәдә без уйныйбыз Рамил Азиев белән. Икебез генә, ул минем улымны уйный, мин аның әнисен. Улым бик еракта район җитәкчесе булып эшли, бик зур урында. Әнисе белән инде күрешә алмый, гел телефоннан гына сөйләшәләр. Әнинең бердән бер борчылуы инде кеше булып кал, үзең булып кал дип әйтүе. Шундый зур урында үзеңне саклап калу бик авыр. Шуңа күрә бездән биргән тәрбия, әтисеннән, әнисеннән биргән тәрбияне каядыр саклап, шул рәвештә эшләп, онытмаска, әтисен, әнисен онытмаска дигән менә насихат белән гел әнисеннән сөйләшә. Ләкин әйтә, минем бер зур байлыгым бар, минем улым бар. Аның зур дәрәҗә дигән урында хикмәт түгел, хикмәт нинди кеше булуда дип әйтә улына. Аллага шөкер, кеше булып акылың җитте диде. Бу ул әйтә, әнисе мине ничектер ялтасың, бу минем сүзләремә тагын бер дәлил ди. Менә ул аның горурлана да, шул вакытта аның өчен борчыла да. Шуңа күрә менә бу әсәрне шундый халык кабул итә инде. Бөтен спектакльләр тулы зал белән бара, аншлаг белән бара.
хәтта яшьләр дә шундый итеп кабул итәләр, кайберәүләр без бик якын тамашачыга якын уйныйбыз, мин аларның күзләрен күрәм, алар җылап утыралар, аларның да күрәсең инде әниләрен, әниләрен күрмичә каядыр онытып, нитеп, әлеге дә баягы шул бала белән ана арасы һәр вакыт ерагайган кебек тоеладыр инде. Шуңа күрә менә шул араларны якынайтыр өчен әнисен бер вакытта да онытмаска, әнинең васыятләрен искә алырга, онытмаска, кеше булып калырга хәзерге заманда ул бик авыр бер җәмәгать. Үзеңне саклап калу, кеше булып калу бик авыр. Менә миңа калса, төп фикер менә бу әсәрнең шул. Тәрбияви спектакль булып кала. Бик искиткеч. Ул һәр ялгыз анага багышланган шикелле. Мин карадым әсәрне. Һәр кем аны шулай дип аңлый торган. Мизинә дип кабул итә, шул белән. Минем теге үзем кебек уйныйм да, Фәрит куйган спектакль бит инде ул әйтә. Үзең түгел, син бу бөтенләй икенче кеше. Нигә гел хискә бирәсең, нигә гел җылыйсың ди. Героиня шуңа күрә бик эшләгәндә бик авыр булды. Мин теге үзебезне теге уйнаган кебек булды. Ә баксаң күрсәң, ул икенче ана, ул бик каты, бик хылкы, аның бөтенләй икенче. Син түгел, җылый торган түгел. Эшләгән вакытта бик авыр булды. Югыйсә кыска гына әсәр, сәгатьтә 20 минут бара, ул диҗә сәгатькә 15 минут бара. Һәр хәлдә бөтен җаным тәнемне биреп